Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе татар телендәге тапшыруларын башлап җибәрә. Студияда Гөлназ Ибрахимова. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов эш сәфәре белән Чаллыда булды. Рөстәм Миңнеханов сәфәрен КАМАЗ автомобиль заводында җитештерү белән танышудан башлады. Монда К4 һәм К5 тип машиналары чыгарыла. Эш 1 минутка да туктап тормый. Соңрак киңәшмәдә КАМАЗ чит илләрдән куллана торган материалларны алыштыру буенча фикер алыштылар. Президент билгеләп иткәнчә, яңа шартларда үзексез эш алып бару мөһим. Көнкүреш техникасы заводының мөмкинлекләре арта. Чаллыда эшләп чыгарылган телевизорларга ил буенча ихтыяҗ зур. Акыллы суыткычлар заводы төзелеше белән дә таныштылар. Аларны елына 500 мең данә чыгарырга планлаштыралар. 800-дән артык кеше эш урыннары белән тәэмин ителә. Азык-төлек куркынычсызлыгы мәсьәләсен өйрәнү өчен президент агросила һәм Чаллы икмәге предприятиесендә булды. Казылык, ярымфабрикатлар, сырлар. Әлеге ашамлыклар һәр вакыт мул булсын өчен предприятие яңа линияләр белән тәэмин ителгән. Завод Азәрбайҗан белән Үзбәкстанны да ашамлыклар белән тәэмин итә. Конвейердан бер артлы яңа пешкән икмәк күмәч килә. Рөстәм Миңнеханов завод эшчәнлеге белән танышты. Фарис Мөхәммәтов, Гүзәл Зәйнәкова, Татарстан яңалыклары, Чаллы. Татарстан үзебезнең шималдан файдаланып электрон техника өчен тонорлар җитештерергә әзер. Россиядә бердән-бер шундый завод Менделеевскида эшли һәм яңа шартларда рецептураны үзгәртә. Шулай ук мебель фабрикасы һәм тәрәзә ясаучыларда сату базарын киңәйтергә әзерләнә. Менделеев шәһәренең данлыклы завод һәм фабрикасында хәбәрчеләребездә булып кайтты. 28 тысяч листов с этой бутылочки распечатать. Менделеевскида Россиядә бердән-бер булган Карпов концерн заводында лазер техникасы өчен тонер җитештерәләр. Җитештерү өзлексез бара, сыйфат контроле дә катгый. Мы горды тем, что у нас... Без хәзер Россиядә булуыбыз белән горурланабыз. Әйдәгез тагын нәрсә дә булса уйлап чыгарабыз, җитештерәбез диләр. Әйе, без моңа әзер. 1 тонна карап порошок чыгуда минималь экспорт. Товар озак ятмый, ил буйлап тарала, бәя тотрыклы. Күпчелек компонентлар Кытайныкы, шулай да заводта туктап калмаска алга барырга булганнар. Үзебездәге шималдан порошок җитештерәчәкләр. Рецепт өстендә хәзер Татарстан галимнәре эшли. Хәзер үсеш алыр өчен иң кулай вакыт. Күпләр өчен мөмкинлекләр ачыла. Яңа эш башлаучылар киләчәктә тагын да үсәчәк. Пластик тәрәзәләр җитештерүчеләр дә якты киләчәккә карый. Менделеевскидагы мәйданчыкта резидент 1 ай элек кенә керде. Эш кайный, алда сезон һәм тәүлегенә 1000 тәрәзә җитештерүгә чыгарга кирәк. Заказлар бөтен Идел буеннан килә. Җәйгә кадәр һәрбер 10 мең квадрат метрлы 5 корпусын барысы да эшли башлаячак. Менделеевскиның мебель фабрикасы остаханәләрендә дә яңа буяулар белән эшләргә уйлаганнар. Гарнитурлар, урындык диваннар илнең көньягыннан Владивостокка кадәр тарала. Биредә көнбатыш санкцияларыннан курыкмыйлар, чөнки шимал Россияныкы. Без бит инде беренче мәртәбә генә түгел. Ул санкциялар бит инде 14нче елдан бирле тотындылар. Без бит инде 94нче елдан бирле бу бизнеста төрле кризисларны үттек. Фабрика актив алга бара, заказлар арткан, предприятие штатны киңәйтергә әзер. Иң куандырганы Менделеевскига эшкә дип башка шәһәрләрдән килүчеләрнең күбесе биредә төпләнеп кала. Ләлә Зайнуллина, Алмаз Хакимов, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары. Татарстанда дарулар белән проблема юк һәм булмаска тиеш. Складларда хастаханәләр өчен 3 миллиард ярым сумлык запас бар. Дару препаратларына дарухана шелтәрендә дә кытлык юк. Хорошо. Давайте, пожалуйста. Фармацевт бер вакытта бер клиентка телефон буенча дару препаратлары булуын раслый. Икенчесенә дару сата. Медикаментлар җитәрлек. Естественно, там большое количество. Күп итеп дару сатып алуның мәгънәсе юк, чөнки даруларның куллануга яраклылык вакыты бар. Татарстанлылар даруларны күпләп сатып алмый башлады. Кирәкле препаратларга бәяләр күтәрелер дигән шиктә юк. Барысы да ныклы контрольдә. Проблем с поставками нет на сегодняшний день. Государство регулирует. Тәэмин итү белән проблема юк. Дәүләт дәвалау өчен бик кирәкле дарулар исемлегенә кертелгән препаратларга бәяләрне җайга сала. Җибәрү һәм ваклап сату буенча чикләүләр кертелде. Илебездә җитештерелгән препаратлар еш кына чит илнекеннән күпкә арзанрак була. Алар дәвалану өчен яхшырак та әле, дип саный ташламалы дарулар алучы Диана Пирожкова. Всю жизнь жила и считаю, что наше самое лучшее.
Гел өзебезнең даруларга өстенлек бирдем. Бер кайчан да артык дару сатып алмадым, борчылмыйм да. Дарулар сатуда өзөклелек булыр дип уйламыйм. Хастаханәләрдә дә дарулар белән тәэмин итүдә проблемалар юк. Складларда гына да хастаханәләр өчен 3,5 миллиард сумлык дару бар. Ни одна из зарубежных компаний, в том числе транснациональных, известных, выпускающих самые инновационные. Иң инновацион препаратлар җитештерүче чит ил компанияләренең берсе дә Россия базарыннан китү турында белдермәде. Алар Россиягә бик кирәкле препаратлар китерүне дәвам итә. Дару препаратларына санкция кертү аларга кагылмый. Инде хәзер үк Татарстанда икенче ярты еллыкка товар җибәрүне көтәләр. Кайбер препаратлар республикага билгеләнгән вакыттан алданрак та киләчәк. Фарис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Тахир Хасанов, Татарстан яңалыклары. Казаннан Ростов өлкәсенә гуманитар ярдәмнең чираттагы партиясе җибәрелде. Озак вакыт саклана торган ашамлыклар, ярма, шәхси гигиена әйберләрен, көнкүреш техникасы, балаларга уку язу әсбаплары, буяу, кием, салым төялгән йөк машиналарын тиешле пунктка кадәр гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре озатып бара. Зыян күрүчеләргә гуманитар ярдәм күрсәтү дәвам итә. Мохтаҗларга ярдәм итәргә теләүчеләргә гуманитар ярдәм җыю буенча пункт адреслары экранда күрсәтелгән. Буа шәһәрендә ветераннар арасында үзешчән башкаручыларның Балкыш 7 республика фестиваленең сайлап алу туры узды. Анда Буа зонасына кергән 10-га якын районның сәнгать сөюче, җыр-моңга гашыйк өлкән яшьтәге кешеләр катнашты. Фестивальгә ихтыяҗы зур һәм без аның киләчәктә дә өлкән буын вәкилләренә яшәү яме өләшүен дәвам итәчәгенә шикләнмибез дип сөйләде катнашучыларны сәламләгәндә Буа районы башлыгы Рәнис Камардинов. Сез барыгыз да Татарстан Республикасында яшәүче халыкларның милли мәдәниятен һәм гореф-гадәтләрен саклап калу өчен алып барасыз. Балкыш фестивале республикада инде 7нче тапкыр үткәрелә. Өлкән яшьтәге кешеләр арасында талантлы, актив, иҗади кешеләр аз түгел. Матур күрмәкләр дисеңме, матур дисеңме, барысы җырлаулары дисеңме, сокланып карап тордым, сокланып. Шуңа күрә бу шара гел бер сүнмәсен гел булып торсын иде. Безнең өлкән яшьтәгеләр арасында талантлар бик күп, гаҗәеп тә күп. Кул эше буенча да күп алар, әйме. Шигырь язу буенча да, җыр-җырлау буенча да. Буалылар өчен быел Балкышта чыгыш ясау аеруча җаваплы булды. Чөнки жюри рәисе буларак якташлары Тәүфыйк Сәгыйтов кайткан иде. Менә алардан карап, тормышның үткәненә дә әйләнеп кайтасың. Тормышның теге соңгы елларына да, һәм тормышның киләчәгенә дә. Алар сыгылып чәргә ирек бирмиләр. Алар кайгыган иде бирелергә дә ирек бирмиләр. Аларда омтылыш, аларда тормышның кайнап торуы, аларда матур итеп яши белүнең билгеләре һәм мисалы. Сәхнә ул бер сихри җир. Бирегә бер килеп эләксәң, кире китеп булмый, үзенә тартып тора ди ветераннар. Алар өчен җиңү түгел, ә катнашу мөһим. Мөршидә Җиһан, Гөлнара Муллахмәтова, Буа телевидениесе белән берлектә Татарстан яңалыклары өчен. Яңалыклар чыгарылышын Идел буе Болгар дәүләтендә ислам дине кабул ителүнең 1100 еллыгына багышланган махсус сәхифә белән дәвам иттерәбез. Сүзне хезмәттәшем Мөршидә Җиһанга бирәм. Әссәламу алейкум вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһү. Хөрмәтле дин кардәшләребез, бүген сезгә Коръәннең кулъязма мөсхәфен язу, намаз уку һәм тел галиме, филология фәннәре докторы, Татарстан фәннәр академиясе мөхбир әгъзасы Айнур Тимирхановның Болгар Ислам академиясе эшчәнлегенә багышланган сорауларга җавапларын тәкъдим итәрбез. Барлыгы 70 көн Коръәннең 30нчы җүзен язу өчен киткән вакыт. Исегезгә төшерәбез, изге китапның кулъязма мөсхәфен язуга керешү тантанасы 12 гыйнвар көнне Казанның Кол Шәриф мәчетендә үткәрелгән иде. Алга таба каллиграф Коръәннең ачкычы булган Фатиха сүрәсеннән башлап 1нче җүзен язуга керешә. Бер биттә барысы 15 ел. Төрле битләр, бик төгез композицияләр бар. Минем бурыч шушы 15 елга текстны оптималь рәвештә бүлү. Беренче сүрә 7 елдан тора. Намаз уку ислам диненең 5 баганасының берсе. Аңа өйрәнүне бик күпләр Рәшидә Исхакыйның намаз уку тәртибе китабыннан башлый. Шулай ук гаилә мәчетендә һәр сишәмбе көнне кичке 6да намазга өйрәтү сәгате бар. Рамазан ае башлангач, әлбәттә вакыты бераз күчәргә мөмкин. Шулай да килсеннәр, барысында өйрәтәбез, әле бүләкләр дә бирәбез дип ышандырды гаилә мәчете имам хатибы Рөстәм хәзрәт Хайруллин.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hürmetli cemaat. Rabbimiz Allah gününe 5 tapkır bizni özüne şakıra. Her bir duanı kabul etem di Rabbimiz subhanahu ve teala namaz okudu. Lakin eğer de siz namaz okuy bilmeseniz, kiliniz gaile meşitine atmasayın, sişembe, kişke saat 7'de biz irlerini hem hatın kızlarını namaz okurga öğretemiz. Kiliniz. Endi idegine öğrenemiz deyişler için Tataristan Diniye Nezareti televizyon kanalının namazga öğrenik proyekti bik uңышlı. Ул interaktiv videolar cikli, namaz oku tertibinden tış onun kaideleri, namazda bulgan hareketlerinin мәгънәләре турында da мәгълүмат алырга mümkün. Ни өчен biz namaz укыйбыз? Тулы канлы тормыш алып барыр өчен кешегә хәрәкәт, ризык һәм гигиена булу кирәк. Әмма кешенең күңеле дә рухи языкка, үсүгә һәм ныгуга мохтаҗ. Болгар Ислам Академиясы ачылганга быел 5 ел. Бу вакыт ичендә 2 ректор алышынды, өченчесе әле тәгаенләнмәгән. Шулай да хилафлык юк, эшчәнлек дәвам итә. Беренче магистрлар чыгарылышы 2020 елда булды. 23 студент ислам фәннәре юнәлеше буенча магистр дипломнарына лаек булды. Хәзер биредә докторантурада эшли, яңа программалар ачыла, хәтта киләсе уку елыннан дини билимгә өстәп дөньяви билемдә алу мөмкинлеге бар. Ислам теологиясе контекстында дәүләт конфессиональ мөнәсәбәтләр дип аталган магистрлык программасы 2 елда 6 айга исәпләнгән. Бу хакта Болгар Ислам Академиясе ректорын вазифаларын башкаручы Айнур Тимирханов Татар-информ мәгълүмат агентлыгында узган матбугат конференциясендә сөйләде. Без дә аңа Болгар Академиясе эшчәнлегенә багышланган сорауларга ачыклык кертүен сорадык. Әссәламу алейкум, Айнур әфәнде. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Болгар Ислам Академиясе эшли башлаганга 5 ел. Нәтиҗәләр бармы? Төп миссия үтәләме? Болгар Ислам Академиясе ул федераль проект. Аны булдыру безнең Россиянең президенты Владимир Путин тарафыннан расланды. Шуңа күрә ул бүгенге көндә Россиядә ислам дини мәгариф системасының иң югары ноктасын тәшкил итә. Татарстан өчен генә түгел, федераль масштабта һәм әйтергә кирәк, без инде дөнья күләмендә дә менә шушы ислам мәгарифенә бәйле киңлекләрдә үзебезнең урыныбызны, лайыклы урыныбызны алырга да омтылабыз. Академияда ислам мирасын саклау һәм үстерү өчен фәнни юнәлешкә нигез салынды. Әмма ни дәрәҗәдә дәвам итә? Шушы нисбәттән килеп караганда Ислам Академиясе алдында торган иң беренче һәм иң мөһим бурыч ул да булса үзебезнең илаһият мәктәбебезне булдыру һәм шушы традицион мәктәпкә таянып Россиядә ислам өлкәсендә, ислам дине өлкәсендә үзебезнең системасын, мәгариф системабызны үстерү. Җавапларыгыз өчен рәхмәт. Рәхмәт. Бүгенге әзерләгән хәбәрләребез шушылар иде. Дини вәзгыятьтәге яңалыклар белән киләсе атнада да таныштыруны дәвам итәрбез. Исән, имин булыгыз. Җомга иртәсенә әзерләгән яңалыкларыбыз шулар иде. Ә без яңалыклар тапшыруын әзерләүчеләр сезнең белән саубуллашабыз. Сау, сәламәт булыгыз.